Тарихыбыз ул безнең тамырларыбыз. Һәм әлбиттә, тамырлы агач үсә, бирешмәй. Менә шулай канлы атаклы башкорт мәгърифәтчесе Мөхәммәд Сәлим Өметбаевтың менә шулай канлы әле революцияга тиклем яшәгән атаклы мәгърифәтчебез Мөхәммәд Сәлим Өметбаевтың шундай сүзләрен искә төшереп үтте килә. Асаба башкортка өч нәмәне белү мотлак. Беренчеһе үзеңнең сыгышыңды, ягъни үз ыруыңды белү. Икенчеһе йондызларны исемләп аңлату. Һәм өченчеһе хандар тураһындагы риваяттәрне һәм үләңнәрне белү. Менә бу үч төшенчәнең һәр береһе бик тәрән мәгънәгә ия. Әйтәйек, ыруыңды, сыгышыңды белү. Бұл элекке заманда башкортларның яшәү өчен төп мөһим кануннарның бере булган. Чөнки ыру һәм асабалык ул башкортты аклап торучы бер билдә булган. Халык үзенең yerенә асабалык хукугы белән файдаланган. Бұл хукукты Рәсәй властары әле башкортлар Россияга кушылган вакытта ук таныгандар һәм уга тиемәскә, уны хакларга ризалык биргәннәр. Шул асабалык хукугы аркасында башкортлар һәр бер ыру кабилә үз yerенә үзе хуҗа булып яшәгән. Менә буның ниндәй зур хукуки кыйммәте булган. Икенче йондызларны исемләп аңлату. Бұл да бик гаҗәп. Чөнки халык ердә, һәр бер кеше, һәр бер халык ердә, һәр бер халык өчен, һәр бер кеше өчен йондызлар ердә бер ориентир роль үтәгән. Менә искә төшерәйек, башкорт кызларының казак әсирлегеннән ничек итеп качып кайтканлыгын. Улар төндәрен йондызга карап үзләренең туган иленә табан юлды билдәләп алгандар. Демәк, менә бу ердә ориентир буларак йондызларны исемләп белү, ул шулай ук башкорт өчен, бәлки төркиләр өчен гомумән бик зур белем исәпләнгән. Хандар тураһындагы риваяттәр һәм үләңнәр, ягъни эпос, кобаерлар, халыктың бурын-бурындан яшәп килгән
ауыз тил ижады байлықтары. Һәм иң беренче, әлбәттә, Урал батыр эпосы. Бұл да башкортлар өчен білергә тиешле, мұтлақ білергә тиешле бір білім болып тұрған. Демәк, һәр халык, һәр кеше үз тарихын білергә тиеш. Біз кем, қайдан келгәнбез, қайда табан барабыз. Тарихты білгәндә генә біз шул һорауга жауап таба алырбыз. Шуның өчен бүтін дөнья башкортлары курултайының 2021 елды башкорт тарихы елы дип игълан итүе бик урынлы һәм вакытлы булды. Авыл тарихтарын өйрәнү, шәҗәрәләр төзү, шәҗәрә байрамдарын үткәрү, ырыузар хәрәкәте, Төньяк көнбайыш районнарда без башкортлар хәрәкәтенең әүземләшүе, нәкъ бына ошо тәрәндәге тамырларыбызны өйрәнү һәм белү өчен кирәк булды. Һуңгы елларда ырыузар хәрәкәтенең яңыра, әүземләшә баруы күзәтелә. Бұл хәрәкәтте халык үзе күтәреп алды. 2021 елда гына 22 ырыузың йыйыны булып үтте. 100-тәннән артык ырыузың гербтары яңыртылды. Кайбер ырыузларның үз гимндары бар. Бұл да бер дә осраклы түгел. Ырыузларның үз атрибуттары тарихи күренеш. Әүвәлдән һәр ырыузның агасы, кышы, ыраны булган. Без шуны барлап, тамырларыбызны ныгытабыз дигән һүз. Ырыузлар хәрәкәт тураһында һүз барганда шуны искә төшереп үтмәксемен. Biz бұл эште узган буаттың 90-нчы елдар башында башлап ебәргәйнек. Уның башында Юрматы ырыуы башкорты, күренекле язучы Булат Рафиков торды. Һәм шул хәрәкәткә бына без дә меңлеләр дә кушылдык. Каңнылар, бүтән табындар, Кирәй Кыпсактар, нәкъ ошо хәрәкәт айканлы кайбер тарихчыларыбыз бұл трибализм күренеше дип шик шөбһә белдерделәр. Әмма хәзер бына күрәһегез, бер ниндәй трибализм түгел, киресенчә халыкты бергә туплап торучы, тарихи аңыбызны уятучы гаҗәп йогынтылы күренеш булып чыкты ырыузлар хәрәкәте. Чөнки бұл табигый да, чөнки һәр кемдә үзенең нәсел тамырларын белү теләге бар һәм буласак. Башкорт тарихы елында халкыбызның ардаклы шәхесләренең исемнәрен кайтару әүземләште. Ардаклы башкортлар дигән китаптың авторы буларак мин шуны әйтеп үтмәксемен. Заманында бына минең үземә лә 40-тан артык атаклы башкорт шәхесенең биографиясын язып, айрым китап итеп бастыру насип булды. Безгә бuna бұл эште ардаклы шәхесләребезнең тормышын, эшмәкәрлеген өйрәнүде, уларның исемен кайтаруды дәвам итәргә кирәк.
Ошо үткән йылдар эчендә күренекле милләттәшләребез Туктамыш Ишбулатов, генерал-лейтенант Хажи Әхмәт Ишбулатов, Мең ыруының башлыгы Кәнзәфәр бейгә тыуына 490 ел тулу айканлы, уларның тыуган ерләрендә һәйкәлдәр куелды. 112-нче башкорт кавалерия дивизияһы яугирләренең исемдәрен барлауга арналган зур белешмә китабы басылып чыкты. Иң зур шатлык башкорт кавалерия дивизияһының легендар командиры Миңнегали Шаймуратовка ниһаят Рәсәй президенты Владимир Путин указы менән Рәсәй геройы дигән югары исем бирелде. 2021 ел бөек башкорт мәгърифәтче шагыйры Мифтахетдин Акмулланың тууына 190 ел тулу көнен үткәрү яһәтеннән дә истә калырлык булды. Ә бит зур шатлык Акмулланың туган көнен 14 декабрьдә без хәзер ел һайын башкорт теле көне дип байрам итәбез. Халкыбыз өчен улы шатлык бул.